Ул рэпер түгел, авызына швабралар бар бит. Бу сезгә теге Уникстагы кебек килеп утырдың да менә матур итеп кенә концерт карау түгел. Менә бу өлешне һич кенә дә кисмичә калдырыгыз әле зинһар монтажерлар. Ями Мьюзик туган көнегез белән. Азат, ты смотри, что было красиво, ладно? Матур, а то матур, матур, теге матур, чыгарылышта чәч матур түгел. Ну шеш ул бит парикмахер түгел бит ул. Матур инде. Матур парикмахер түгел бит инде ул. Биргеләргә болай матур, мәсәлән, визуально. Син кабызның матур сөйләсәң буламы? Күптән бит инде. Кичә кабызган идек, син бүген килгән. Сәлам дуслар. Хәерле көннәр сезгә. Ассаламу алейкум. Халык. Милләт. Ничек хәлләр, Роберт? Әлхамдулиллах, көнең генә бара. Уразага аяк бастык, изге Рамазан ояна аяк бастык. Ураза тотучыларга һәрберсенә сабырлык телибез. Менә син ураза димәктән әле күптән түгел генә бит Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов ураза һәм Корбан бәйрәмнәре көннәрен раслады. Әйе, һәм димәк 21 апрельдә безнең ураза бәйрәме булачак, 28 июльдә Корбан бәйрәмен билгеләп үтәчәкбез. Алла бирсә. Иншалла. Башлыйкмы? Башладым бит инде. Мин Элвин Грейның образына игътибар иттем. Әгәр дә инде син дә игътибар иткән булсаң, бу беләсең, заманасы белән бергә атлап бара дигәндер инде, әйме? Әгәр дә инде үзең күз алдына китерсәң, аның шәше, менә Элвин Грейның шәше. Күрдем мин сине күрдем. Ошаган бит, әйме? Ошаган бит, менә швабралар бар бит, нәрсә идән юнилар, әйме, швабралар, зур бойлыклы, дредлар дип аталган, әйме. Шуңа. Миңа калса, менә аңа ничек тели ул, шулай дип, хәт плешкә кырсын башым, миңа барыбер. Білесің, бұл... О, аның тұрмышы нешік тілі шылай ешен. Мен сені бұлай аңлатам. Ул рэпер түгел, ауызымына Болса инде, яра. Сыбырып алғыра. Ул татар эстрада, швабры білен ауызымына сыбырып алғыра. Ул татар эстрада, ул эстрада жыршысы. Ул рэпер түгел. Рэперларға келіше. Аңа келішмейме? Йоқ. Бармы біздің ғана? Мына татар эстрадасында мына Элвин Грейны узарлық шундай бірәр шәхес бармы, сеніңше? Шундай экстравагант, әйме? Экстравагант, әйме. Бар. Біләсің кім? Исхақ хан. Кстати, әйе. Казачок, әйде, давай, сәлем. Сәлем, брат. Сен краннан қойнатылмаған су ішкенің бар ма? Тоқта, бұл бик ауыр тема меніңше. Жоқ, шынлап, кранда, сен шәһәрдә тұрасың, фатирында тұрасың. Шул фатирда краннан аға тұрған суны ішкенің бар ма? Бар. Мен сен аңлатам бұлайды, мәселен, мен мұншаға барасың өтеймі? Міне, мұншадан шығу білән плот иттіріп су ішесі келе. Мен келем де ішіп алам тезгіне. Менә бу суны эшу нәрсәсе белән куркыныч икән, әйме? Менә шушы сыйфатсыз кран суында төрле паразитлар булырга мөмкин икән, әйме? Шушы суны кулланганнан соң алар организмда утырып калып, теге размножаться итүнчек була әле. Үршиләр? Әйе, үрши, әйме, күкәйләр сала, үрши, зурая һәм шунда үлеп, хәтта үзе тирәли, менә шундый теге каты бер ниндидер тышча барлыкка китерә ала икән, әйме? Аны инде табиблар закальцинированный червь дип әйтәләр, әйме? Мин буны нәрсә өчен сөйлим? Чаллыдан килгән бер 35 яшьлек яшь бит инде, әйме, ханым. Демәк, килгән хәлем юк дип инде, әйме, никтер хәлем юк дип тикшеренә башлаган. Һәм моның бавырында, печень бавырында үлгән менә шундый бер суалчан барлыгын тапканнар һәм ул суалчан менә үзе тирәле шундый каты тышча барлыкка килгән. Әмма аңа кадәр ул суалчан күп еллар буе үсеп, шунда зурайып, хәтта йөрәккә кадәр барып җитә язган, башка төрле туқымалар, әйе, башка төрле органнарга үтеп кереп, кан тамырлары аша үтеп, әйме, йөрәккә кадәр барып җиткән дә үлгән һәм үзе тирәли тышча барлыкка китергән. Бу үлгәч бернинди куркыныч юк дип әйтерсез, әйме, алай түгел икән. Менә шушы паразит шулай үлгәннән соң да ул организмны зарарлап, башка төрле менә тере калган туқымаларны, әйме, теге органнарның туқымаларын
ашап. Юк итүне дәвам иттерә икән. Һәм шуңа күрә менә безнең РКБ таг хирурглары беренче тапкыр менә мондый очракка тап булганнар һәм менә шушы пациентның ярты бавырын кисеп атканнар. Хәзер ул кызда 50% кына бавыр калган, ләкин табиблар әйтүенчә кеше 20 генә процент калган бавыр белән дә бик тыныч кына яши ала икән. Һәм менә нәрсә әйтәсем килә, Аллага шөкер, бездә беренчедән безнең Татарстанда менә шундый квалификацияле үз эшен җиренә җиткереп башкара торган табибларыбыз бар. Бусы бер, ләкин шуңа да карамастан табиблар эшен җиңеләйтеп һәм үзебезнең тормышыбызны да җиңеләйтеп, менә мондый юылмаган ризык ашап, анда менә мәсәлән базардан алган алмадыр, теге яшелчәләрдер, хәзер китәчәк безнең менә теге зелень, петрушкадыр, укроптыр, менә шундый аларны юмыйча ашарга ярамый. Хәтта урманда җыелган җиләкне дә башта кат-кат юарга киңәш итә табиблар. Бик куркыныч, дуслар, безнең теге тирә-якта шундый ашаган ризыкларда да андай әйберләр булуы. Нәрсә генә юк, шаккатасы кит моннан. Шул бер алманы ашасаң, хоп, икенче көнне шәләм дип чыгара тәүбәстәгъфирулла. Ями Music лейблының туган көнендә булып кайтты. Бу искиткеч тамаша, яшенә, бу бик шәп һәм шул ук вакытта яңа ниндидер бер чара шундый, алар рәсем ничек уздырдылар. Алар бит менә сәхнәне куеп, оештырып шулай әйтеп, куеп, кешене утыртмады бит. Кешене битте генә. Дуслар, юк, чынлап та менә беләсезме, ул Ями Music концертлары. Айт. Ул гомумән башка атмосфера, мөхит дип аңлатыргамы шунда. Бу сезгә теге Уникстагы кебек килеп утырдың да менә матур итеп кенә концерт карау түгел. Монда сез артистларны менә шулай якыннан күрәсез, Сорауларыгыз булса, аларга сораулар да бирә аласыз. Алар белән аралашып була. Шул вакытта бийсегез килә икән, бийсез. Ул шундый кичкенә генә бер бүлмә. Мәйданчык шундый. Анда шул хәтлек теге үзеңне ничектер бик комфорт һәм уңайлы тоясың. Мәсәлән, монда әгәр дә Татар эстрадасы концертына килеп, шул мәсәлән бер артистны инде син бер нигенә генә карыйсың һәм бер темпта гына барасың. Хәзер тиз генә әйтәм, бер темпта гына пам. Ә монда төрле жанрдагы артистлар чыгыш ясый. Рэп. Монда татарист, кстати, аларга татар эстрадасы белән коллаборация ясый башладылар. Мәсәлән, беренчесе Раяз Пасыйков булды, Алина Шарипҗанова булды, һәм менә Мингазов, Ильяс Мингазов беләсең бит инде, шул матур тавышлы, мелодичный тавышлы егет белән шундый коллаборация ясый башладылар. Сез монда бер генә җырда да плюс яңгырый дип теге шикләнә алмыйсыз. Һәр бер җырны ничек җырлаганын, менә ул җырлаганда аның муеннарында бүрткән һәрбер кан тамырларына хәтле сез аны күрә аласыз, дуслар. Һәм менә монда чынлап та музыка, тере музыка анда, тере тавышка җырлау анда, һәм ниндидер менә башка яңа мөхит. Яңа караш. Яңа караш менә бу эстрадага анда, Ями Music'та. Ну, усал кирәген бәррә, конечно, молодец егет, конечно. Ласу. Менә ул усал турында аерым бер тагы бер синең белән бер сөйләшербез әле дип уйлыйм, чөнки усал бит инде менә аның җырларын караганда чынлап та бик әшәке усал кешедер бу дип уйлыйсың, әмма дә ләкин мин бер вакытны менә шул альтернатив музыка турында җыеп, альтернатив музыка вәкилләре турында тапшыру әзерләгәндә, миңа нәкъ менә усал турында әйткәннәре, аннан да тәрбияле, аннан да укымышлы, аннан да шул кадәр итәгатьле, әдәпле кеше бар микән ул эстрадада диделәр миңа, беләсезме? Ягъни аның сәхнәдәге образы чын барлыктагы аның характеры белән гомумән туры килми икән. Гүзәл, мин сиңа тиз генә әйтәм, эстрада димә, ул яратмый эстрада дигәнне, сәхнә дим. Сәхнәдә. Әгәр дә син безне карыйсың икән. Алай түгел, карап торабыз. Җибәрербез үзенә. Димәк, менә бу, беләсезме, гомумән минем нәрсә әйтәсем килә. Менә бер әле генә бер фикер килде башыма. Еш кына безгә тормышта әйтәләр, менә син шушы тормышта үз юлыңны табып, шул юлың буенча тайпылмыйча туры бар диләр. Без бит инде уйлыйбыз, менә без һәрберебез дә уйлый, яхшы эш белән шөгыльләнәбез, тегене эшлибез, моны эшлибез дип, ләкин ул безнең эшләгән эш ничектер тулайым менә мөхиттә югалган кебек. Менә мин менә Гафаров турында әйтәсем килә, Ильяс турында, менә карагыз. Чынлап та, ул үз сүзе белән, үз яңалыгы белән сәхнәгә килеп кергән егет, әле дә ничә еллар буе менә шушы юлын алып бара. Ул чынлап та татар мәдәниятенә, татар эстрада түгел сәхнәсенә, татар музыкасына
үзенең яңалыгын кертеп, үз сүзен әйтә белгән һәм шушы үзенең юнәлешенә тугры калып баручы белгечләрнең берсе, мин чынлаптан белгеч дип атыйм. Менә карагыз, аның лейблы астында эшләүче ничә төркем бар, һәрберсенең үз стиле бар, һәрберсенең татар тыңлаучысына җиткерер сүзе бар. Бу бит шәп, әйме. Менә бу бит чынлап та бу егет үз нигезен тапкан, үз юлын тапкан белгеч дигән сүз. Менә Ильяс шәп сине, вообще молодец. Әле бит татфак егете бит ул. Чынлап та менә андый кешеләргә карап соклану мөмкин түгел. Менә бу өлешне һич кенә дә кисмичә калдырыгыз әле зинһар монтажерлар. Татфак һәм татфак егете, татфак егете таткультфест ясап ята. Менә шул дуслар, шәп вообще. Мин сокланам андый кешеләргә. Ями Music туган көнегез белән. Дуслар, шуның белән шул әйтәсе сүзләребез тәмамлап торыйк. Юк, әйтәсе сүзебез бетмәде безнең. Безнең бер кайчан да бетми ул. Беләсезме, без сөйләсәк, без әле монда 1 сәгать буе утыра алабыз. Безнең монтажерларыбызның эшен җиңеләйтик, әйме? Аларга бик күп кисәргә туры килмәсен, сезгә дә бик күп карап сезне ялыктырмыйк, дуслар. Киләсе атнада тагын очрашып, матур хәбәрләр җиткергә насыйп булсын сезгә. Амин. Ассаламу алейкум җәмәгать. Әлегә без сезгә уңышлар теләп калабыз. Атнагыз бик шәп үтсен, яме?